Дәвам итәбез. Бу юлы экраннар алдына Зур Ширкли авылында туып үскән Наилә Әббәс кызы Мавлютованы чакырып алабыз. Бүген 4 ноябрь көнне ул үзенең 65 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Наил, уллары Раил, килене Юлия, оныклары Әминә һәм Камил котлыйлар. 65 яшь. Бу әллә күпме дип уйлыйсың, кадерлебез? Әлбәттә юк. Әгәр болай дип уйлый калсаң, ялгышасың. Бүген син картлык чорыңның яшьлек мизгеленә аяк басасың. Шушы тантанаң белән кайнар кытлап, җылы хисләргә, матур теләкләргә урап аласыбыз килә сине. Чөнки син шуңа лаек якын кешебез. Кадерле әниебез, әтиебез белән бергә татулыкта 42 ел гомер кичереп, безне 3 балаларын үстерделәр. Бар гомерен әниебез халык сәламәтлегенә багышлап, балалар шәфкать туташы булып эшләде. Аның назлы йөрәге, җылы күңеле бар балаларны да ярата алырга мөмкинлек бирде. Минем яраткан хатыным бала чактан ук бик эшчән, тырыш бала булып үскән. Хәтерлим бүгенгедәй, 42 ел элек, әле берни дә бу тормышта аңламаган балалар булып үзебез гаилә корганны. Шушы көннән алып, тормышның асыл мәгънәсен икәү бергә кадерлем аңлый башларга өйрәндек. Барысы да булды бу тормышта. Авыр мизгелләре дә, шатлыклары да аның күп иде. Юк, әйтеп булмый сукмакларыгыз гел тигез булды дип. Тик барыбер нинди генә алдыбызда сикәлтәләр торса да мин белә идем, кадерлем. Барысын да җиңеп чыга алачагымны. Чөнки янәшәмдә ышанычлы хатыным, таянырдай тал тирәгем син бар идең. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Авылда да гаиләбезне хөрмәт иттеләр. Бүген менә синең матур туган көнең. Әйе, бу бәйрәм безгә ел сайын картлыкны улыгайта бара. Ләкин аны да мин синең белән каршыларга шат. Я Раббым, гомерләребез тигез булсын. Бер-беребезне хөрмәтләп, соңгы сулышыбызга кадәр үз аягыбызда, аек акылда иманлы булып яшик. Бүген кояш нигә якты икән дисәм, бүген синең туган көнең икән. Тормышыма якты нурлар бөркеп, яшә генә, яшә син иркәм. Көннәр бүген нигә аяз дисәм, җавап бирерләрме болытлар? Минем күзләр сиңа карый һаман, күңелләрем сиңа борылган. Күңелләрем нигә шат икән дисәм, синнән көчкән җылылыктан ул. Бәхет ул җыела бертекләп, кадерләүдән, яратудан, олылаудан шул. Шулардан җыела бәрәкәт, бертекләп җыела һәммәсе. Сәламәтлек, бәхет, шатлыклар, изгелекләр генә алда әйдәсен. Әниебезне авылда олысы да кешесе дә хөрмәт итә. Барысына да хәлдән килгәнчә ярдәм кулын суза, татлы киңәшен бирә ул. Авылда тирә-күршеләр дә үзен нык яраталар. Аның гел өстәле мул, кайнар пәрәмәчәләре табында. Бөтен яхшы сүзләр, теләкләр әнкәебез сиңа. Рәнҗемә, кичер үзебезне. Бу дөньяда без бәхетле син булган әнкәебез. Килеп керсәк ачык өебез, шалтыратсак татлы сүзең, кирәк киңәшең. Барысы өчен дә сиңа мең рәхмәт, әни. Озак яшә, кайгы-хәсрәт күрмә. Сәламәт бул, дугаларыңнан безне ташлама. Хәлләрең диеп, әни сорый. Бер көн калмый хәлемне белмичә. Шатлыгымны тыеп яши ул, кайгым булса, калмый сизмичә. Әнием, бәгрем, нинди олы зат син, нинди рәхәт әни диюе. Әнием диеп сорау биргән чакта шул сорауга җавап белүе. Исән генә булыгыз сез диеп, елап-елап укый дугасын. Әниемнән изге дуга алам, чөнки беләм, кабул буласын. Мин дә кылам әниемә дуга, рәнҗемәдим авыр чакларда. Рәхмәт сиңа, шиксез рәхмәтем, әле син бар мине якларга. Кадерле Наилә Әббәсовна, балаларыгыз ихластан бүген кәефегезнең күтәренке булуын телиләр һәм юбилеегыз белән котлап, бүләккә җыр юллыйлар. Шатлыклы туган кенең, кояшның бөтен нурларын әйтерсең җыйган кенең. Туган кенең белән котлый дусларың, туганнарың. Һаман кояшта балкыйсың, асыл як
yaz başın koytırады. Туган кенең белән көтлый дусларың, туганнарың. Һаман кояшта балкыйсың, асыл якты нурларың. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Синең матур кеше юктыр, иркә бәхетле буек. Кояшта якты балкыйсың, асырлы нурлар сибеп. Синең матур кеше юктыр, иркә бәхетле буек. Шатлыклы